Hayırlı kеш, жөнесе вакытында җыелган мәгълүмат эшкәртелеп, халык хузурына чыга барган сайын сораулар, кызу әңгәмәләр дә арта. Хәзер безнең өчен иң мөһиме расми статистикада татар халкының кимү сәбәпләрен ачыклау. Шундый максат белән без халкыбыз саны иң күп кимегән төбәкләрдәге татарлар яшәешен, сорауларын, проблемаларын барлауга юнәлдерелгән чыгарылышлар циклын башлыйбыз. Хайырлы кич, хөрмәтле кунаклар. Бүген тапшыр дәвамында сез үз фикерегезне тимәләргә басып та җиткерә аласыз. Зәңгәр килешү, кызыл килешмәү билгесе. Бүген без ике төбәк турында, ике өлкә турында сөйләшергә булдык. Ул Оренбург белән Чиләбе. Һәм безнең белән Skype аша элемтәдә шулай ук шул җирлектә яшәүче милләттәшләребез дә булыр. Алар белән элемтәгә генә соңрак чыгарбыз. Тарих ягыннан карасак, менә Оренбург заманында чын татар шәһәре дип әйтә ала идек. Татар байларының дала белән сәүдә итеп искиткеч капитал туплап, мәгърифәтне күтәргән урында әле ул. Менә Оренбургка татарлар ничек килеп төпләнгән? Ринат әфәнде, сездән башлыйк әле. Хайырлы кич. Әлбәттә, бу сорауыгызны сез тарихчыларга бирсәгез, дөресрәк булыр. Әмма бүген алар юк, сез тарихчылар урында шуңа күрә бу сорау сезгә. Оренбургта туып үскән һәм үзенең төбәгенә, туган төбәгенә битараф булмаган кеше буларак, үзем танышкан мәгълүматны генә җиткерә алам сезгә. Бераз дилетантларча булса да инде. Мәгълүм, Оренбургка татарлар шактый, ничек дип әйтсәм дә дөрес булыр икән, Оренбургка татарларны баштан бик кылач җәеп кертмәгәннәр дип беләм мин. Шуның өчен Сакмарның Оренбургка каршы ягында татар каргалысы, элек кичәрәк әйткәндә, Сәгыйть бистәсе барлыкка килә. Анда төп максат та инде менә шул Оренбург калга буларак чикне саклау өчен төзелгән булса, анда татарларны кертү бик хупланмаган дип хәтерлим мин беләм. Шуның өчен менә бу авыл барлыкка килә, ләкин татар каргалысы шактый зурайып китә, аның базары бик киңәеп китә һәм кайбер көньяктан килгән, Урта Азиядан килгән сәүдәгәрләр Оренбургның үзенә кермичә, турыдан-туры каргалыга барып сәүдә итә башлагач, инде бу сәясәтне үзгәртергә мәҗбүр булалар. Икенче яктан, без Казан ягыннан, Казан-Оренбург юлын карасак, мондагы һәр 30 километр сайын, чама белән һәр 30 километрга бер татар авыл урнашкан. Бу татар авыллары иң беренче әнә Катаржан юлы дип аталган юлны, юл өстендә хезмәт күрсәтүче авыллар булалар. Ягъни ям авыллар дисәк тә дөрес булыр. Бу авылларда почта йөртүчеләр яки башка йомышлар белән йөрүчеләр атларын алыштыра торган булганнар. Иң баштан менә бу татар авыллары урнаштырыла, аннан юллар төзелгәннән соң, әзрәк җайланганнан соң элемтәләр, шул татар авыллары арасында рус авылларда калкып чыга. Әлбәттә, бу иң зур трактны мин алам, чөнки көньяктагы авылларны, Жолтый районнары, Орский якларындагы авыллар турында кистереп нәрсәдер әйтә алмыйм. Менә шул җирлекләрдә татар йогынтысы чыннан да зур буламы? Һәм ул йогынты кайчан кими башлый? Татар йогынтысы менә бу 6-нчы Рәмиевләр заманында бик көчле була. Чыннан да менә шул капиталның булуы Оренбург җирлегендә анда мәдәниятнең дә үсешенә этәргеч була. Без беләбез, андагы газета-журналлар, Шура журналлары, Вакыт газеталары чыгу, андагы Хөсәйния мәдрәсәсенең күтәрелеп китүләре, мәдрәсә ул бүгенге көндәге ниндидер мәчет янындагы бер кичкенә уку йорты түгел. Ул заман өчен югары белем бирү дәрәҗәсендәге һәм ул җәдид мәдрәсә, андагы укытучылар, буларның гаиләләре, әлбәттә, бу интеллигенцияның булуы мәдәниятне югары һәм татар халкын йогынтылы итәргә мәҗбүр итә. Беренче профессиональ татар труппасы да нәкъ менә Оренбургта урнашуында онытмаска кирәктер. Чиләбегә күчекне, сез Хатип абый Чиләбегә экспедицияга барган кеше буларак, менә ул җирләр турында сөйләп китегез әле. Татарлар анда ничек килеп эләгә һәм элек-электән безнең ата-бабаларыбыз шунда яшәгән дип әйтә алабызмы без? Мин рөхсәт итсәгез, Чиләбегә керешкәнче теге әле бер-ике башка сүз әйтергә уйлыйм. Менә Луиза ни өчен бүген үзе генә тапшырды. Чөнки Альберт инде уйлаган, дөрес уйлаган, монда без икебез Луиза белән торсак, Хатип абый көннәшер дип, шуңа күрә үзебезгә генә калдык. Мөгаен шулайдыр. Икенче, опа, менә бит. Мин алып бирәм. Алып бирсә, менә дулкынланудан. Менә туры эфирдә шундый
вакыйгаларда була. Менә бер китап алып килдем әле мин. Юсуф баласагынны кытатку билек. Ягъни бәхет турындагы китап. Ничек бәхетле булырга? Мин моны ни өчен күтәреп килдем? Хәзер бүген генә моннан берничә сәгать элек кенә Татмедиа бинасында пресс-конференция булды. Шушы китапны теге тәкъдим итү. Ну инде татарча әйткәндә аны презентация дип әйтәләр. Һәм мин бу китап нәрсә өчен? Чөнки кытатку билек ул 1979 елда Шәрқи Төркстанда туган бу бүйек әсәр, төрки халыкларының уртак ядкәре. Һәм аны әгәр дә шушыннан карасаң, аның һәрбер юлында, һәрбер теге строфасында тирән мәгънә ята. Һәм аны инде теге бәхетле итү булу турында гына түгел, әвәлки тормыш китабы. Аны менә безнең халыкка шушындагы хәзинәләрне, ул башка әсәрләрдә бар. Әгәр дә без җиткерсәк, безнең халкыбыз тагын да акыллырак, тагын да зиһеннерәк, тагын да хәзер бигрәк булыр иде. Менә шушы. Инде хәзер Чиләбе ягына. Чиләбе ягында минем былай Чиләбеләрне узган бар минем. Ну, нидә инде Чиләбенең үзендә көннәр буйда йөргән бар. Инде аннан шунда 13-нче елны 68 елны экспедициядә булган имен, Мөслим теге атаклы Кынашак якларында. Анда бит менә булай. Хәзер менә Оренбург хакында әйтелде. Менә фәлән Каргалы башка. Без борынгысында күздә торырга тиеш. Чөнки Уралда, менә шушы Оренбург төбәгендә дә Уралда да татарлар инде илегилектән аларның бабалары булган. Безнең биттәге зур дәүләтләр булган. Шушы дәүләтләргә яшәгән Алтын Урда чорында, аннан Кыпчак ниләре, кавымнары, аннан соң ниләргә Нугай ханлыклар, булар да безнең әби бабаларыбыз яшәгән. Алар бит күчмә тормышына алып бармаган, аларда шәһәрләр, авыллар булган. Һәм менә анда нетелгән авылларның, шәһәрләрнең бер өлеше алар илегилектән килә бу беренче. Аннан икенче хәзер менә ниләргә шушы Чиләбе якларына килгәндә карагызларның менә шушыннан топонимнарын, шәһәр исемнәре. Бездә бит Совет чорында, Рәсәй империя чорында да күбесен алыштырып бетерделәр. Инде алыштырып бетергәннән соң да анда шушы төрки татар белән бәйләнешле атамаллы ниләр, торак пунктлары, шәһәрләр, авыллар, аннан шундый елга исемнәр күп. Бу үзе күрсәтеп тора, бирдә безнең әби бабаларыбызның электән үк булуы. Һәм монда менә Чиләбе үзеннән бигрәк алантыгы Троицкилар, алар хакында мин әйтермен, Троицкилар башка урыннар. Һәм менә кызык әле монда күптән түгел шушы сентябрь аенда көз көнендә Альберт Борханов җитәкчелегендә шунсында әйтим теге республика хәзер краин өйрәнүчеләр, ул бик нәтиҗәле эшләр, аларның төркеме Уралдан теге Перемнән барганнар Свердлов аркылы монда килделәр. Һәм инде теге бөтен Россия конференциясе, бу бит менә конференциялар, алар инде теге татарларны туплауга, аларның бердәмлеген саклауга, үз аңларын күтәрүгә ярдәм итәләр. Һәм бу инде хәзер конференцияга түгел әле, алар бит җыентыкларны чыгарып бара. Менә шушында менә ул китапларда хәзер инде Чиләбе яклары, Урал якларындагы бик күп кенә тарихи мәгълүматлар, гореф-гадәтләр башкалар китерелә. Һәм шәхесләр дә бар, алар турында әз генә соңрак сөйләшербез. Берникадәр тарих белән танышканнан соң менә соннарга да игътибар итик әле. Җан исәп нәтиҗәләренә күз салсак, менә Оренбург, Чиләбене карыйбыз без име, татар саны иң күп кимегән өлкәләр арасында безнең нәкъ менә Чиләбе белән Оренбург өлкәләре дә бар. 2002 елда Чиләбе өлкәсендә 205 мең татар теркәлгән, 2010 елда 181 мең, 2021дә 120 меңгә якын. 20 ел эчендә 85 мең кеше кимегән име, һәм менә ни сәбәпле кимегән, без хәзер Skype аша элемтәдә Магнитогорскида яшәүче милләттәшебез белән Кадимнур әфәнде, исәнмесез? Исәнмесез, безне ишетәсезме? Татарстаннан сезгә кайнар сәлам. Менә әле генә без тамашачыларыбызга соннарны күрсәтеп киттек. Ни өчен сезнең өлкәдә татар саны кими? Сез моның сәбәпләрен үзегез беләсезме? Ачыклый аласызмы? Бuna бүгенге көндә татар саны нигә кими дисәгез, ул авыл ягында яшәгән Чиләбе тирәсендәге авыллардан кешеләрнең күчеп китүе. Алар үзебезнең өлкәдә генә калмыйлар, бүтән өлкәләргә дә күчәләр. Мондагы кичле регионнар бар, Свердловск яклары, Уфа, Казан,
Мәскәү, Петербург, шунда күчәләр, яшьләр китә. Бүгенге көндә үзләрен татар итеп саклап калырга теләсәләр, халык кая? Казан, Уфа ягына китәләр. Шәһәрләшәләр димәк. Шәһәргә күчәләр, яшьләр шәһәргә күчә. Тагын нинди сәбәпләр? Шундый хәл. Хәтта безнең Магнитогорскида бүгенге көндә бүтәнчәрәк хәл килеп чыкты. Без мына 21 елда язган буенча әйтәләр 8,5%-ка халык татарлар арткан. Без аның эшендә беләбез нигә алай артканын. Ул җирдә эшләүче мына безнең автономия, татар отделлары, общественниклар. Аларның эшләре дип уйлыйм. Әмма саннар икенченең күрсәтә бит. Без хәзер кыска вакытлы рекламага тукталабыз, аннан соң дәвам итәрбез, бездән аерылмагыз. Турдан-туры эфирда Тояну нуктасы тапшыру без дәвам итәбез. Бүген без Оренбургта һәм инде Чиләбедә яшәүче милләттәшләребез яшәеше турында сөйләшәбез. Әле генә безнең белән Элемтәдә, Магнитогорскида яшәүче милләттәшебез булса, хәзер Оренбург өлкәсендә яшәүче милләттәшебез Рөстәм әфәнде белән Элемтәдә. Исәнмесез, Рөстәм әфәнде, сезнең өлкәдә дә менә җан исәп нәтиҗәләре буенча шуны күрдек, татарлар саны сизелерлек кими. Моның сәбәпләрен ачыклый аласызмы? Конечно, хәзер нәрсә дип уйлыйбыз, монда дөресен әйткәндә, халык саны алуы системасы ыстарлыгы бетмәгән. Шуңа күрә менә шундый бәләкәй генә хаталар дип тә әйтә алабыз без аны, шулар булып бетте. Чөнки битине менә татар авылларында йөргәндә, әгәр дә бит переписчиклар, алар бит йөргән чагында кирә алмаган йортлар, алар 20%, 20-25%-тан да арткан ди. Анда бит татар авылларында татар дип язырга мөмкин. Әлбәттә, алар язып бардылар татар дип. Инде чөнки менә шәһәрләрдә ничек итеп йортларына кирә алмаса, нәрсә дип язсын? Прошега куйдылар. Все, шул прошедан куелганда күрә безнең соныбыз кими күп күренде. Һәм әлбәттә без бердә киммәдек, без эшләп ятабыз. Икенче вариант безнең переписебез үткәне, ул электрон вариантта үтте. Электрон вариантта инде анда гафу итегез, безнең бабайларыбыз, әбиләребез, олы халыкларыбыз, алар барысы да куллана алмый электроник система белән. 20 еллар бит алар бит бөтен дөнья ковид белән тегесе монсы белән электронный форматка кирде дә куйды. Һәм безнең язуыбызда, шул язылганда, менә шу электроник система булганда, күбесе куллана алмады безнең апалар. Һәм даже кулланганда да бу монда менә бу ергә дөрес итеп куя алмадык диделәр. Понимаете, шуңа менә халык санын теркәүчеләр гомумән иләргә кермәде дип әйт. Халык санын теркәүчеләр гомумән иләргә кермәде дип әйтүчеләр дә бар. Сез моның белән килешәсезме? Анты вакыйгалар булдымы? Шунда да кермәгән очраклар, килмәгән очраклар. Булды, 20-25% йортларга керә алмадылар. Шуңа күрә безгә менә шу халык санауын системасын стартырга кирәк тагында бер. Чөнки без татарлар бар, без үзебезнең гадәтебезне саклыйбыз һәм Казан белән бергәләшеп эшләп ятабыз, Аллага шөкер. Рәхмәт, әле сезгә тагын сораулар булачак. Безнең белән калыгыз. Асия ханым, сез инде Магнитогорскида бик күп еллар яшәп, кабат Казанга яшәргә әйләнеп кайттыгыз. Ничек барып төпләндегез Магнитогорскида? Шуны сөйләгез, ничә ел яшәдегез һәм менә сез яшәгәндә татар мөхите сизелә идеме? Хәерле кич, мин үзем Татарстан кызы, Лениногорский районы Сугышлыдан. Без иптәшем белән иләнешкә киттек Магнитогорскига. Анда улыбыз белән кызыбыз туды. Без барганда бары мөхит хәзер дә бар ул. Без бик татарлар белән яшәдек. Аралашып яшәдек. Аралашып, дус, сабан туйлар үткәреп, ашлар үткәреп ул вакытта. Балаларыгызны татар итеп үстерә алдыгызмы? Балаларны татар итеп, икесе дә минем татарча әйбәт сөйләшәләр, татарча җырлый минем кызым. Татарча белмәсәләр бит инде җырлый да алмыйлар алар. Мәктәпләрдә ул вакытта татар теле өйрәтелә идеме? Булмады. Татар центрында безнең татарча өйрәтәләр иде. Но минем инде алар авылга кайтып үзем татарча укыган бит инде. Без семьяда татарча сөйләшкәч, алар яхшы беләләр.
Балаларыгыз менә хәзерге вакытта кая, нәрсә эшлиләр? Татар телен беләләрме? Һәм менә җанисәптә үзләрен кем итеп яздырттылар? Улым укып, Мәскәүгә барып укып, анда калды. Ул татар дип яздырдым диде. Без андай сүз булды безнең. Кызым белән без инде пенсиягә чыккач, монда кайтырга уйладым инде мин бала белән инде, кызым белән. Алар ире татар, балаларны тоже, оныкларны татарча сөйләшәбез. Һәм Асия апа, менә сез яшәгән җирлектә, Магнитогорскида татар сөйләме ул аерыла идеме? Юк, анда менә Ширемшәннән бар инде, алар бишәрчә бит инде әзрәк белән сөйләшәләр. Болай аңлаша идегез димәк. Да, әйе, Балтачтан менә без бит инде якын дуслар, анда дусларыбыз күп, гомер буе. Төрле яктан җыелган инде. Әйе, анда яшьләр төрле яклап җыелган инде. Анда төрле диалектлар бар инде. Менә Оренбург сөйләме ул үзенчәлекле, ул аерыла дип әйтәләр. Бу менә шун сүзләрме, хак сүзләрме? Сезгә мөрәҗәгать итәбез инде, Алина ханым, чөнки сез безнең Оренбург өлкәсе татар сөйләшләре китабы авторы. Оренбург өлкәсе территориясендә татар теленең 3 сөйләше таралган. Аның икесе урта диалектка карый, ул Каргалы һәм Бугырыслан сөйләше. Һәм берсе Көнбатыш Мишәр диалектына карый, ул Шарлык сөйләше. Оренбург өлкәсе территориясендә якынча 22 районда, якынча 100 авылда татарлар яши. Һәм әлбәттә анда төп нигезне шушы урта диалект вәкилләре, ягъни Казан артыннан күчеп утырган татарлар тәшкил итә. Һәм аларда шушы ана сөйләшләренең үзенчәлекләре әлбәттә саклана, ләкин шушы чолганыш, ягъни башка төрки булмаган халыклар кырында янында яшәү, һәм инде климат, башка рельеф, табигать башка булу сәбәпле, әлбәттә тел берникадәр үзгәрә. Мәсәлән, шундый мисал китерә алам, шул Казан арты сөйләшләре төркемендә кылырык дигән сүз бар. Ул яр буендагы су астында тирән тыныч урынны аңлата. Кылырык. Каргалы сөйләшендә ул сүз берникадәр мәгънәсен үзгәртә, ягъни ул ниндидер бер тыныч урын, мәсәлән, аулак тыкырыкны аңлата. Ягъни берникадәр алар барсы да татар теле, һәм алар өчен уртак булган төш элементлар бар. Сез әйтмешли, барсыны да аңлашырлык. Ләкин шушы төбәк, андагы яшәүче халык, башка милләт халыклары, шушы географик шартлар үз йогынтысын кертеп, бу телне үз бизәкләре белән, үзенчәлекләре белән байыта дип әйтеп була. Алина, сез татар авылларын искә алдыгыз. Шуннан да тел, мәдәният, мөхит ул менә татар авылларында саклана. Менә бу җирлекләрдә, Оренбург, Чиләбедә татар авыллары ни дәрәҗәдә сакланган, бәлки инде ниндер катнаш үлеп баручы авыллар күбрәктер, Ренат. Сез бит әле Оренбургта туып үсеп, Чиләбедә укыган кеше. Сез гомумән бу теманы бик яхшы беләсез. Юк, яхшы беләм дип әйтмим, ләкин берникадәр катнашым булды. Оренбургта туып үстем, укыдым. Чиләбедә укыган чорда 5 ел дәвамында Челябинский рабочий дигән газетаның 2 атнага бер чыга торган Акбарс кушымтасы бар иде, татар телендә чыга торган. Ул рус газетында, димәк, татар кушымтасы бар иде. Татар кушымтасы дип әйтү, милли кушымталар дип әйтү дөресрәк булыр да, чөнки бер атна башкорт телендә башкорт дигән кушымта чыга иде, бер атна, икенче атна татар телендә Акбарс дигән кушымта чыга иде. Шул кушымтада эшләгән вакытта тәрҗемәче һәм күпмедер дәрәҗәдә редактор булып эшләгән чорда, әлбәттә бөтен өлкәнең күпмедер актив татарлары, татар тормышы белән танышу бәхетенә генә ирештем, шуннан гына күпмедер күзаллаулар бар. Чиләбе өлкәсе буйлап йөреп, нәрсәдер әйтә, ниндидер мәгълүмат әйтерлек түгел. Авылларга килгәндә, Оренбургда да шул ук хәл, Чиләбедә дә шул охшаш хәл дип уйлыйм. Авылларның кимүе, картаюы ул ниндидер аерым татарга гына карый торган әйбер түгел. Ул гомумән илдә барган сәясәт дип аңлыйм мин, чөнки авыллар гомумән Россиядә тоташ авыллар шуңа табан бара. Бетү ягына бармаса да, көчсезләнү ягына бара. Гомуми планда кайбер авыллар, аерым авыллар бар. Шуның авылда эш юк, авылда
Аларда да шул хәл инде. Аларда да шул хәл. Менә бу бер сәбәп була аламы татар кимүендә? Ягъни китәләр Казанга яшьләр, анда инде шәһәрләшәләр, катнаш никахлар булдыралар һәм бу сәбәп булырга мөмкинме? Бу төп сәбәпләрнең берседер, чөнки бүгенгә кадәр без беләбез, безнең язучыларыбыз, җырчыларыбызның шактые бик күбесе авыл халкы, авылдан чыккан кешеләр. Бүген менә авыл менә шул ресурсын югалта бара. Менә бик мөһим бер урынга килеп җиттек, Хатыйба абый. Менә әйтеп китте Ринат әфәнде дә, бик күп зыяллар безнең авылдан чыккан. Бүген бу шул ук Оренбургтан безнең хәтерлибез Муса Җәлил, Мирхәйдәр Фәйзиләр, бик күп сәүдәгәрләр чыккан. Эшләбе нинди кешеләр белән, нинди танылган кешеләр белән мактана ала, горурлана ала. Һәм менә бүгенге шартларда, аеруча безнең мәгариф шундый менә аяныч хәлдә булганда, без Казаннан читтә, Татарстаннан читтә татар зыялларының киләчәк буыннарын тәрбияли алабызмы? Җәмәгать, менә уйласаң, инде бит менә сугыш дигән инде операция дип әйтәбез, әле 1 ел тирәсенә без менә шушы 10 ел эчендә ничек дип әйтергә тыныч тормышта яшәдек. Гаҗәеп бит шушы 10 ел эчендә 600 мең кешебез юкка чыккан. 1 миллионга якын инде кешебез инде телен югалткан. Телен югалткан инде ул татарлыктан ваз кичеп бара торган кеше. Бу гаҗәеп. Моның факторлары менә бездә кайберәүләр әйтәләр. Теге сайлау җан исәп вакытында тиешенчә менә шундый исәпкә алынмаган форма ансыла булгандыр. Ләкин ул гына түгел. Менә Ринат монда әйтте. Моның факторлары бик күп. Теге эш булмаулар, башкалар, монда тагын катнаш никахлар, һәм мин әйтер идем, иң мөһиме монда милли мәгариф булмау. Milli мәгариф булмау менә бит эзнек революцияга кадәр, инкыйлабка кадәр урыс арасында яшәсә дә, күбенең мәктәп мәдрәсәсе булган, шунда укыган, мәчетендә менә шушы җитми. Хәзер чыннан да әгәр дә милли мәгарифе бар икән аның, оннан инде безнең милли кадрлар, милли зыяллар чыга. Әмма милли мәгариф ул менә Татарстаннан читтә бар микән? Әйдәгез Skype-ка да сүз бирик, чөнки вакытыбыз бик аз калып бара. Мәктәпләрдә татар телен өйрәтәләрме? Һәм татар телен unutmaz için, tuğan tilini boyutu için балалар менә бүген кая шөгыльләнә ала сездә? Бүгенге көндә бездә мәктәпләрдә укытмыйлар. Без аның турында сүздә күтәргән идек. Шәһәр башлыклары белән мин уйлыйм, менә Татарстан безнең калабыз, мондагы аның авторитеты бар. Менә мондагы үзебезнең губернаторлар белән сөйләшеп, һәрбер уртада яшәгән, тупланып яшәгән татарларны мәктәп ачу шәһәрләрдә. Моны бит инде без җәмгыять, без халык эшмәкәрләр генә ул андый мәктәпләр ача алмыйбыз. Моны хөкүмәт акчасына укытучыларга түләү белән, менә шундый мәктәпләр ачырга, хәтта берәм татар балаларын алып. Әйе. Менә шуннан да проблемалар да күп, һәм инде мәсьәләләр, күтәрелек мәсьәләләр дә бихисап, вакытыбыз калмады, кызганыч. Монда бит менә булай. Моннан барып, әлбәттә Татарстан җитәкчелеге без ярдәм итәргә тиеш. Ләкин бит Чиләбе, Оренбург губернаторларына барып, монда нигә Рөстәм Миннеханов безнең башкалыгы йөри алмыйм. Монда үзегезнең халыкның күтәрелеше кирәк, таләп кирәк. Ни өчен шушындый без менә халкыбыз бу мәсьәләләрдә нигә чын мәгънәсендә маңкыртка әйләнеп беткән? Үзебезнең инициатива җитми безнең. Үзебезнең менә шуны таләп итмибез. Без артык теге сабыр, артык теге толерант булып киттек. Шуңа да менә бик күләмле тема, без ярты сәгатькә генә сыеша алмадык, әмма тырыштык. Оренбург җирендә беренче профессиональ театр барлыкка килде. Бик күп зыялларыбыз да Оренбургтан, Чиләбедән чыкты. Электән бу җирлектә матбугатта бик көчле булаймы, әмма хәзер шун барлык кызганыч башка. Казан белән Яршаврый, анда матбугаты белән аны үзгәртү өчен милләтебезгә бердәм булырга һәм үз халкыбыз белән горурланырга кирәктер. Менә шундый матурлыкта да biz сезнең белән бүгенгә сау булашабыз, таяныр нокта һәр вакыт бар, шуны онытмагыз. Мин сезнең белән килешәм, Хатыйба абый.